Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу атнада гомер бәйрәмен каршылаучы һәркемгә дә бездән ихлас, матур теләкләр барып ирешсен. Якыннарыгыз янәшәсендә бәхетле булып, һәр көнне сөенеп каршы алырга насыйп булсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хат белән танышабыз. Аны Байлар Сабасыннан Зинфира ханым яза. Бүген минем тормыш иптәшем Тахир Вәлиуллинның туган көне, 70 яшьлек юбилее. Ул тумышы белән Теләче районы Ямле Миша елгасы буенда урнашкан Карачтау авылы егете. Безнең кавышып, тормыш корганыбызга да 15 ел вакыт үтеп киткән. Тахир, сине туган көнең белән котлыйбыз. Исән-имин булып, иңне иңгә куеп, һәр туган көнгә шатланып, бик күп туган көннәрне күрергә Аллаһы Тәгалә насыйп итсен безгә. Син бик тырыш, кулыңнан килмәгән эшең юк, ачык йөзле, ярдәмчел үзең. Син балаларга, оныкларга, туганнарга карата да бик мәрхәмәтлесең. Килгәннәргә ачык йөз белән кочак җәеп каршы чыгасың. Аларны кабат чакырып, матур итеп озатасың. Балаларга әйбәт Тахир абый, оныкларга юмарт, шаян Дәүәти, әйбәт бабай, Мария кызыбызга ягымлы әти. Бик матур, тату яшибез. Хәзер олыгайгач безгә күп кирәкми. Җылы сүз, бер-беребезгә игътибар, бары ихтирам кирәк. Син нык терәгебез, бик яратабыз, хөрмәт итәбез үзеңне. Картлык көннәребездә илләребез тынычланып, борчу күрми, сәламәтлек белән тигезлектә яшик тә яшик әле. Яшәүләре бик рәхәт бит. Мин бик рәхмәтлемен Аллаһы Тәгаләгә һәм сиңа булганың өчен. Матур яз айында тугангамы, күңелеңдә һәр чак изгелек, кылган яхшылыкларын кире кайтып, күрсәң иде үзең игелек. Сиңа бары изге теләк, борчу күрми, яшә гомергә. Кайгы хәсрәт күрми, тыныч кына яшик әле алда, гел бергә. Сиңа матур теләкләр белән Роберт Чулпан, Рәмис, Фәлис, Зөләйха, Эльвира Марат, Самат, Сәйдә Сәйд, Мария кызың, кода-кодагыйларың да кушыла диеп, тормыш иптәшегез Зинфира ханым нокта куйган шушы матур котлау хатына. Байлар Сабасында яшәүче, үзенең 70 яшьлек юбилеен каршылаучы Тахир Вәлиуллинга бездән дә котлаулар барып ирешсен. Матур, тату гаиләгездә һәр чак бәхет тантана итсен. Сау-сәламәт булыгыз, тигезлектә озын-озак гомер итегез. Salqın jiller, qarlar sidir hissələrdə Əlirik dəliginə, immatur məliginə Yeşi başlağan qızı gülük, şok bilip təminginə Ey qımır bir vaqt bir, doğını bir balqırğa Yürəkdə qıyaşıq, tonluq vatanğa Ey qımır bir vaqt bir,
qaraganda turmas üçün qızarıb Əli bitəligine invator məlligine Yaşı başlayan biz gibi şak bilip təmənligine Ey ömür bir vakit bir tağını bir balkırğa Yürekte kıyaşı tam bulup atarlar Ey ömür bir vakit bir tağını bir balkırğa Yürekte kıyaşı tam bulup atarlar Yürekte kıyaşı tam bulup atarlar Yürekte kıyaşı tam bulup atarlar Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сездән якыннарыгыз исеменә менә шундый якты теләкле, җылы эчтәлекле котлау хатларын көтеп калабыз. Һәм һәр җомгада сезнең белән бергә ияләренә илтеп җиткерәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.